Исән misiniz güzel hanım? Kayıtlarınız nişan? Фидания Халилова эш кенен авыруларның хәлен белүдән башлый. Ягымлы караш һәм җылы сүз кеше күңелен дәвалый. Мондый мөгамәлә бик мөһим ди ул. Эшемне яраткач, пациентларымны да яратам. Ярдәм итәргә яратам. Аларга, конечно, безнең больнийлар икенче үзенчәлекле больнийлар. Аларга нык игътибарлык кирәк, конечно, нык игътибарлык, икенче отношение кирәк. Дуслашып та китәбез шунда, менә бер иптәш кызым бар, иптәш хатыным бар. Элек безгә шир белән йөри иде, уже бер 10-15 ел тому назад. Менә хәзер дуслашып киттек, менә до сих пор дус. Безнең туганнар үзебездә бит инде шир бит сорап килми. Фидания Халилованы авырулар да хезмәткәрләр дә үз итә. Ул Татарстан сәламәтлек саклау тармагының мактаулы хезмәткәре. Эшендәге уңышлары өчен медицина өлкәсендәге иң дәрәҗәле булган ак чәчәкләр конкурсында җиңү яулаган. Очень опытная медсестра, надежная, с которой... Фидания Раисовна бик тәҗрибәле хезмәткәр, авыр чакта таянырлык кешебез. Хезмәттәшләре белән дә, авырулар белән дә бик тиз уртак тел таба ала, шуңа күрә аны яраталар да инде. Үз эшен вакытында һәм яхшы итеп башкарып чыга. Коллективта аның сүзенә һәрвакыт колак салалар. Фидания ханым инде 25 ел хастаханәдәге участок сайлау комиссиясе рәисе вазифасын да башкара. Ул монда дәваланучылар да тавыш бирә алсын өчен ачылган. Гүзәл Гыйззатуллина бирдә 2019 елда сайлау көннәрендә дә ятып чыккан. Судить по одному человеку, казалось бы, один человек ничего не решает. Һәрбер авыру белән аерым эшлиләр. Хастаханәдә ятучылар борчылмасыннар, тавышны монда да биреп була. Мин моны үз тәҗрибәмнән чыгып әйтәм. Без зур җәмгыятьтә яшибез, һәрберебез фикерен белдерә алырга тиеш дип саныйм. Үзем дә һәрвакыт сайлауда катнашам. Пациентлар төрлесе була. Безнең бит пациентлар палатага без үзебез менәбез. Кайберләре инде көтеп тора алмый. Менә 9 тулды, менә 10 тулды, менә килмәдегез әле. Хәтта сайлау 8-гә кадәр, кичке 8-гә кадәр бара. Ашыгырга түгел, бөтенесенә киләбез. Фидания Халилова үзе турында күп сөйләргә яратмый, нигездә эшкә бирелеп яши, авырларга ярдәм иткәндә үз борчуларын онытыла ди ул. Әлмәттән Илдар Сафиуллин, Адилә Закирова, Ирек Хабибуллин, Яңа Гасыр каналы.